Хислер һәр төрле. Беренче нәүбәттә, әлбәттә, менә ислам диненең 1100 еллыгы, ул шул киң, матур итеп үткәрелгәне, әлбәттә, барыбызга да бәйрәм. Ул татарның рухын күтәреп җибәрде. Аннары менә конгрессыбызның да 30 еллыгы, 30 ел эчендә әллә нихәтле эш эшләделәр бит. Карап торсаң, дөньяның кайсы почмагына бармадылар. Кайда гына татарны эзләп тапмадылар. Алар башта безнең милләтебез өчен. Шул хисләр белән йөрибез менә. Киләчәктә дә халкыбыз яшәсен дип йөрибез. Милләтебезгә нинди теләкләрегез бар? Менә 30 ел бит инде без хәзер конгресс белән берлектә милләтебез берләшеп эшлибез. Менә теләкләр нинди киләчәккә? Теләкләр бер генә. Җәмәгать, татар икәнеңне онытма. Татар саны артсын өчен эшләргә тиешсең син. Чөнки аз санлы халыклар бетәчәк. Хәзер бүгенге көндә 7000 тирәсе тел исәпләнсә, шуның яртысы менә шул якын киләчәктә юкка чыгачак. Бу табигый хәл. Шуңа эләкмик дисәк, татарны сакларга кирәк. Башка юлы юк.